Мин татарча сөйләшәм акциясында катнашучылар чараның быел онлайн түгел, жанлы төстә үтүенә шатлана. Ел буе барган эшкә бүген нәтиҗә ясыйбыз ди оештыручылар. Бу акцияның максаты ул әлбәттә тел активизмы, татар теленә игътибарны арттыру, яшьләр арасында популярлаштыру. Чарага нигездә яшьләр җыелган акцияның асылы да нәкъ менә шәһәр яшьләре арасында татар телен киң җәелдерү. Мин моны моңарчы мәктәптә укыганда телевизордан карадым, шулай гына белдем һәм бик нык монда киләсем килде. Менә бу яшьләрнең бүгенге килүе ул тагын да бер стимул бирә халыкка һәм безнең бар икәнебезне белгертә. Biz barımız da Tatarlar, Татарстанда торабыз, татарча сөйләшергә тиеш дип уйлыйм мин. Биредә татарча көйләрне заманча башкаручыларын да киң җәмәгатьчелеккә танытырга омтылалар. Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктахиров классик көйләргә дә өстенлек бирергә киңәш итә. Сәйдәшевлар бар, Яхиднар бар, халык көйләре бар. Бер артлы, бер зур музыкаль бер гел әйләнеп торырга тиеш. Татар теленә битараф булучыларын да халыкка таныттылар. Андыйларга тяжело татарским дип аталган антипремия бирелә. Аны быел Иске Казан префектурасы, башкаланың парклар һәм скверлар дирекциясе һәм Казан Кремле музей тыюлыгы алды. Татарча сөйләшмим. Тәнкыйтьнең файдасы бар. Узган елларда антипремия белән бүләкләнгән Казан Экспо үзәге быел рәхмәт хатына ия булды. Хәзер анда татарча да аралашалар. Рәхмәт аларга. Мин татарча сөйләшәм акциясын оештыручылар алдагы елларда үз эшчәнлекләрен тагын да камилләштергә ниятлый. Министрлыклар һәм башка дәүләт оешмаларында татарча сөйләшү генә түгел, ресторан һәм тагын шундый җәмәгать урыннарында да туган телдә сөйләшүгә карап, биналарга йолдызчыклар беркетеп куярга исәплиләр. Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.